Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Күп балалы гаиләләр өчен поселокларны шәһәр программалары буенча төзекләндерәчәкләр. Подсолнухида нәрсәгә өметләнәләр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Чалы медицина учреждениеләрендә кадрлар белән дә иминитиру 55%-ка гына белгечләрне ничек җәлеп итәләр. Кызыл, алтын, бриллиант туйлары, чалалар гашыйклар көнен ничек бәйрәм итте. Күп балалы гаиләләрдән җир сатып алучыларга штрафлар сала башладылар. Алар җирләрне буш тота. Яшәтәнләр исә җир кишәрлекләрен яшәр өчен уңайлыклар булмаганга күрә сата. Соңгы 2 елда Подсолнухида газ, су, ут үткәрү буенча зур эш алып барылды. Әмма юллар проблемасы беренче урында. Бу сорауга кайчан хәл ителер? Гүзәл Шихапова сюжетында. Мондый төзелеш калдыклары берничә урамда бар. Поселокта яшәүчеләр аны акча җыелып сатып ала. Яз җиткәч юлларга җәячәкләр. Совместными усилиями в прошлом году у нас было 2,5 километра отсыпано. Если брать уж общий километраж по поселку, это более 40 километров. Нам было бы актуально по максимуму отсыпать хотя бы центральную дорогу и основные направления, которые у нас есть. Основными направлениями мы все-таки считаем это улицу Подсолнухи, Гостеприимную, 70 лет Победы, Хирурга Шакурова. Күп балалы чалалар Тукай районы җирлегендә яши, әмма поселок шәһәр балансында да районныкында да исәптә тормый. Төзекләндерү эшләрен алып бару өчен поселок җитәкчелеге төрле грант программаларында катнаша, әмма акча бирер алдыннан күпме кеше яшәгәнлегенә карыйлар. Это замкнутый круг. Инфраструктуры нету, земельные участки не осваиваются. Земельные участки не осваиваются, инфраструктуры нету. То есть получается, когда мы приходим в администрацию, просим, чтобы выделялись какие-то средства для развития инфраструктуры, они смотрят, как осваиваются земельные участки в первую очередь. Поселокларны төзекләндерү проблемасы шәһәр советының йомгаклау утырышында да каралачак. Мы будем работать по благоустройству и обустройству 40 лет Победы в 2018 году. Асфальтовую крошку, все эти другие дела, то, что возможно, надо пока в первоначальном варианте направить на обустройство на поселка для многодетных семей. Быел Подсолнухи поселогында калган участокларда су үткәрергә ниятлиләр. Әлегә финанслар мәсьәләсе хәл ителә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда март айында шәһәр урамнарын төзекләндерү буенча юл ремонтлау оешмалары арасында сайлап алу конкурсы булачак. Быел Чаллы юлларын төзекләндерү өчен республика казнасыннан 850 миллион сум акча бүлеп бирелә. Шушы суммага сыешып шәһәрнең Хәсән Туфан, Автозавод һәм Вахитов проспектларын машина төзүчеләр Ходи Такташ, Раскольников, Марат Юсупов, КамАЗ-мастер, Академик Королев, Татарстан Шамил Усманов тимер юлчылар урамнарын ремонтларга кирәк. Сидоровка бистәсенә яңа бакча кирәкме? Бу сорауны Катыргы кагаз комбинатында эшләүчеләр Наил Мәхдиевкә бирде. Мэр комбинат хезмәткәрләре белән очрашу уздырды, аларның теләкләрен тыңлады. Алар арасында Сидоровка бистәсендәге балаларга бакча сораучы да бар иде. Комбинатта эшләүчеләр Сидоровка бистәсендә яңа бакча кирәк дип саный. 2018 елдан алып 2 ел дәвамында Россиядә бакчалар төзү программасы эшләячәк. Моңа 50 миллиард сум акча бүленәчәк. Шәһәрдәшләр Чаллыга да өлеш чыгуын тели. Мы надеемся в эту программу попасть. И вопрос по обеспечению детскими садами, в том числе в микрорайоне Сидоровка, мы по микрорайону смотрим. Мы смотрим, где какая очередность. Мы смотрим, где в первую очередь привязать и посадить детские сады. Комсомол районында бакча кирәкме дигән сорауга шәһәрдәшләр төгәл җавап бирә алмады. Фикерләр төрле булды. Как думаете, в Сидоровке достаточно садиков? Вообще не знаю. Наверное, нет. Потому что частных домов там же тоже много, новые дома. Наверное, тоже не хватает, детей же много. В Сидоровке нет, они ездят, все за Меликиси ездят. То есть там не хватает? Да, не хватает. Вот у меня сам на Зебе живу, а ребенок у меня сюда ходит на ГЭС. Хотя мы жили на ГЭСе, попала именно в Сидоровке почему-то садик. Мы ездили с ГЭСа в Сидоровку. Әгәр Сидоровкада бакча ачылса, анда ясле төркеме генә булачак. Федераль программа буенча бакчалар 3 яшькәчә балалар өчен төзеләчәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Şolada medицина өлкәсендә эшләүче белгечләр җитмәй, әлеге дәвалау учреждениеләре кадрлар белән 55%-ка гына тупланган. Бу проблема республика буенча күзәтелә. Өстәвенә, сырхауханәләрне капиталь төзекләндергәннән соң аларның функцияләре дә артты. Табиблар күбрәк кирәк. Бу максаттан Татарстанда һәм Шолда махсус программалар эшли. Мисал өчен, узган елда 49 яшь белгеч кабул ителгән. Башка шәһәрләрдән килгән 29 табиб торак шартларын яхшыртуга 500 мең сум күләмендә республика гранты алган. Кадрлар әзерләү өстендә дә зур эш алып барыла. Моны шәһәрләр өчен максатчан рәвештә Казанның медицина университеты белән дәвалау эше буенча кадрлар әзерләүгә бер квоталы урын бирелгән. В Казанском государственном медицинском университете по целевому направлению от города обучаются 33 студента. 36 студентов обучаются по программе социально-адресной подготовки врачей, когда 50% стоимости обучения оплачивает муниципальный бюджет. 14 студентов обучаются в КФУ, в Институте фундаментальной медицины. Шолалар гашыклар көнен үзенчәлекле үткәрде. Яңартылган Шишкин бульварында алтын, бриллиант парларны кытладылар, яшь парның никахын да теркәделәр. Гашыклар көне уңайнан бульварда кызыклы уеннар, бәйгеләр узды. Мәхәббәт турында җырлар җырланды. Сәхнәдә алтын, бриллиант туйларын үткәрүчеләрне каршы алдылар. Алар бергә 50-60 ел яшәгән. Шуңа да карамастан ничек танышканнарын, туй көннәрен яхшы хәтерлиләр. Әле дә бер-берсенә гашыйк булып яшиләр. Бәхетле булганга күрә дә бабам әйбәт булганга күрә мин аны Ильяшны үткән дә симәдем. Мәхәббәт бармысы яратасызмы? Мәхәббәт булмаса, ул күрше яшәмәс. Шишкин бульварында беренче тапкыр яшь парлар никахын теркәде. Андрей һәм Эльза бу көнне махсус сайлаган. Мы считаем этот день любви, он является для нас благоприятным по гороскопу и по году. И вообще... Оештыручылар бу бәйрәм бер-береңә карата булган хисләргә игътибар булсын өчен кирәк дип саный. Һәм мәхәббәтне аңлатыр өчен махсус сәбәп кирәкми. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат, киң колачлы бөтен Россия ярминкәсе кабат Шолада. Мондагы азык-төлек белән бөтен кешене шаккатырлык табын әзерләп була. Ярминкәдәге товарларның төрлелеген безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Шолодагы ярминкәгә йөзләп предприятие үз товарын алып килгән. Қолдан эшләнгән үзбәк керамикасы сәнгать әсәренә тиң. Иран текстиле күз явын алырлык. Бөтен Россия ярминкәсе Шолада 7-нче тапкыр уза. Очень хороший выбор. Лишь бы было желание, все здесь можно найти. Фирма рецепты белән ясалган 800 кг колбаса һәм ит деликатеслары, төрле диңгез балыклары яхшы уылдык. Продукцияның сыйфаты даими контрольдә тотыла. Тәмле чәй яратучыларга хуш исле чәй коллекциялары, алтай балы һәм табигый мармелад. Есть вот такие новинки у нас. Семена мельна с кунжутом. Есть вот такой вид, мята-карамель. Тоже интересное сочетание вкусов. Биредә якынлашып килүче бәйрәмнәр өчен ирләргә һәм хатын-кызларга яхшы бүләкте сайларга була. Шулай ук сезонда өс һәм аяк киемнәренең киң ассортименты бар. Мин бу ярмаркада икенче тапкыр. Миңа бик ошады. Мин сөт алдым, творог алдым, муай алдым, бик тәмле, бик ошый. Тагын булса, тагын да киләм. Бөтен Россия ярминкәсендәге товарлар моның белән генә шикләнми. Үзегез барып карагыз. Сәүдә 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында оештырылган. Ул 14 февральдән 17-сенә кадәр иртәнге сәгать 10-нан кичке 7-гә чаклы, ә якшәмбе 18 февральдә иртәнге 10-нан кичке 4-кә кадәр эшли. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Гашыйк булып яшәгез, исән-имин булыгыз. Бесстыжая пятница продолжается до воскресенья. В корпорации Центр и Селдом 3 дня бесстыдно низких цен. Смотрите, шустрый и компактный смартфон всего за 2777. Только с 16 по 18 февраля. Корпорация Центр и Селдом. Все как для своих. Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 14 по 18 февраля. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Шоллада 92.6 FM.